Кунаклар фестивальнең икенче көнендә фермер Ирек Хамадишин җитәкчелегендәге Агролидер кооперативының каз сую һәм эшкәртү цехы белән таныштылар. Шулай ук район үзәгендә зур ярминкә оештырылды. Районыбызда бик еш ярмаркалар уза, ул инде традициягә әйләнеп килә. Халык бик йөри. Монда инде ярмарканың аның халык өчен дә, сатучы өчен дә файдасы бар. Монда арадашчы сату үзәкләре аша сатылмый. Җитештерүче турыдан-туры үзенең продукциясен халыкка тәкъдим итә. Ерак-ерак төбәкләрдән милләттәшләребез килгән. Һәм инде алар Мөслимебез белән зур кызыксынып йөриләр. Һәм инде, әлбәттә, каз өмәсенең йолаларын, үткәрү тәртипләрен, анда булган казның мөмкинлекләрен өйрәнәләр. Бүгенге бәйрәм төбәкләрдән килгән милләттәшләребез өчен генә түгел, районыбыз халкы өчен дә бәйрәм. Менә күрәсез, бәйрәм гөрли. Һәм инде әлеге бәйрәм халкыбызның шул матур йолаларын, гореф-гадәтләрен торгызуга, һөнәрчелеген арттыруга ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Ярминкә мәйданында кунакларны район үзәгендә урнашкан балалар бакчалары коллективлары чәй, коймак һәм башка милли тәм-томнарыбыз белән сыйладылар. Шулай ук каз йолку, канат ясау, канат сыдыру кебек бәйгеләрдә дә теләгән һәркем катнаша алды. Төрле уеннарда да кунакларыбыз күңел ачтылар. Каз өмәсе инде ул безнең канда, ул безнең генетический код дигән бик модный шундый сүзләр бар бит инде, әйме, шунда сеңгән. Шуңа күрә ул бит аның төп төп ние, ул бергә җыелышырга, аралашырга, сөйләшергә, ниндидер киңәш бирү, ниндидер үзеңнең эчеңне бушатырга, шулай бит инде. Ул аның төп сәбәбе шул булгандыр инде. Шуңа ул элек-электән бик матур шундый йолага әйләнеп килгәндер. Һәм без аны булдыра алдык. Без чынлап та аралаштык, бөтен дөнья татары белән аралаштык. Күңелләргә ни өчен рәхмәт? Алар менә шушы казларны, бу бит район иң күп каз асраучы район. Һәм бит моны халык асрамаса, халык бу эш белән шөгыльләнмәсә, гомумән эшләмәсә, эшчән булмаса, бу әйберне оештырып булмый. Шуңа күрә мөслимиләр сезгә бик зур рәхмәт, исән-сау булыгыз, киләчәктә дә ыгыбызның кадерен белеп, анда инде ап-ак төстәге казларыбызның йөзе матур итеп хәрәкәттә булуын тәэмин итеп, исән-сау булып яшәргә язсын. Матур җырлар белән үрелеп барган бәйрәм ярминкәсе озак дәвам итте. Ярминкәдәге сату нокталарының күп, товар төрләренең бай булуы да сатып алучыларның күңеленә хуш килде. Мөслимлеләр фестиваль кунаклары белән бергә ял иттеләр, күңел ачтылар. Ике көн дәвам иткән фестивальдә катнашучыларның һәркайсы күңеленә матур хатирәләр һәм истәлекләр тупладылар. Илебезнең төрле төбәкләренә килгән кунаклар Мөслимебезгә тагын бер кат сокланып, милли җанлы һәм татар казларының нәкъ Мөслимдә булуына инанып юлга кузгалдылар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.